Эфирда яңалыклар вакыты студияда Алсу Нуриева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Социаль челтәрләрдә әлеге территорияга горизалар бик күп килә. Шушы территорияның юлы чыннан да инде 10 елдан артык капиталь ремонт күрмәгән. Күргәнегезчә, монда берничә нокталар бар. Кибетләр урнашкан, күп машина йөри һәм кешеләр җәяү йөри. Шуңа күрә бу урында капиталь ремонтны алар кирәк дип саный. Уңайсызлыклар тудыра. Совет урамы 147А адресы буенча юллар начар. Предлагали свои проекты, как можно сделать. И к общему знаменателю в конце пришли, чтобы было все хорошо, комфортно для жителей. Уртак максат һәм бердәмлек. Ренат Галеев урамында яшәүчеләр ишегалды бәйрәмендә катнашты. В этом году наш фонд учредил новую благотворительную программу по поддержке юных футболистов. И лучшие игроки сезона 2026 года будут получать стипендию от Фонда содействия развитию детского спорта «Метрошка» в 2027 году. Бөгелмәдә футбол ярышлары. Метрошка фестивале күршеләрнең 16 командасын берләштерде. Дистейлар капиталь ремонтсыз тормыш. Аның нәтиҗәсендә зур чокырлар һәм һәр яңгырдан соң үтеп булмый торган су җыелган урыннар. Совет урамындагы 147А номерлы йорт янындагы сәүдә нокталарына килүчеләр җирле юлның торышыннан канәгать түгел. Алар сүзләренчә, бу участокны машинада яки җәяү узу чын сынау. Бу хәлне безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Социаль челтәрләрдә әлеге территорияга горизалар бик күп килә. Шушы территорияның юлы чыннан да инде 10 елдан артык капиталь ремонт күрмәгән. Күргәнегезчә, монда берничә нокталар бар. Кибетләр урнашкан, күп машина йөри һәм кешеләр җәяү йөри. Шуңа күрә бу урында капиталь ремонтны алар кирәк дип саный. Тирән чукырлар, җимерелгән асфальт һәм тигезсезлекләр. Биредә зур булмаган тизлектә йөреп тә машиналар ватылырга мөмкин. Совет урамы буйлап 147А йорты янында узу инде күптән киртәләр полосасына әйләнгән. Җирле халык әйтүенчә, сыйфатлы асфальт монда картларның истәлекләрендә генә калган. Чукырларны ямау яхшы нәтиҗә бирми. Беренче яхшы яңгырдан соң каплау кабат юыла. Аннан соң тирән чукырлар янәдән ачыла, ди җыелган халык. Необходимо капитальный, слов нет, вы же сами видите, какие колдобины. Сколько я помню, вообще не было. Мин үземне күпме хәтерлим, әле монда капиталь ремонт ясаганнары юк. Таш салып киткән булдылар, 2 айга җитте. Асфальт булса гына инде. 2 раза сыпали крошкой. То есть это ненадолго, да, ведь крошка? Ну, как сказать, месяца на 2. Больше не хватает. Бу участок шәһәрнең актив сәүдә нокталарының берсе. Биредә көн сайын йөзләгән әлмәтлек кибеткә килә. Ләкин төзекләндерелгән территория урынына искелек калдыгы каршы ала. Согласна с вами, здесь вообще Мин сезнең белән килешәм, йөрерлеге калмады. Бер ясап куйсалар, ничә елга җитәр иде дә бит. Нужен обязательно. Халык һәм эшкуарлар Әлмәт район администрациясе игътибарын бу сорауга юнәлдерер һәм юл челтәрен капиталь төзекләндерү программасына кертер дип өметләнәм. Безнең төшерү төркеме шәһәр башкарма комитетына бу участокның алдагы язмышын белү өчен рәсми сорау җибәрде. Ләкин башкарма комитет бу хәл турында аңлатма бирүдән баш тартты. Алсу Ахмәтҗанова, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Берәүләре ярдәм өмет иткән арада, икенчеләре төзекләндерү тамамлануына бәйрәм итә. Ренат Галеев урамындагы 25-нче йорт янында ишек алды күршеләр чәй ичте, уеннарда катнашты, җырлады, биеде һәм актив тормыш позицияләре өчен рәхмәт хатлары алды. Бу вакыйга биредә яшәүчеләрнең генә түгел, шәһәр халкын кунакларын да җыйды һәм безнең ишек алды программасы буенча төзекләндерү эшенең якты нәтиҗәсе булды. Күршеләрнең шатлыгын безнең төшерү төркемендә уртаклашты. Галеев урамындагы 25-нче йорт ишек алдында күңелле атмосфера. Әлмәтнең иҗат коллективлары һәм солистлары җырлый, музыка коралларында уйный. Оештыручылар кешедән алып олсына кадәр яшәүчеләр һәм кунакларның күңелен ача. Уеннар, эстафеталар, остаханәләр, мәйданчыкларда төрле активлыклар әзерләнгән. Һәркем үзенә хуш килгән күңел ачу ысулы таба алды. Сегодня здесь, на улице Галеева, мы видим, что значит работать сообща.
Бүген Галеев урамында біз бірге бірден болып эшләүнең нәтиҗәсен күрәбез. Территория безнең ишегалды программасы ярдәмендә яңара. Аның нәтиҗәсе бәйрәме Татарстанда җәй программасы кысаларында уза. Һәм чыннан да бүген монда шатлык, күршеләрнең җылысы һәм бердәмлеге атмосферасы хөкем сөрә. Бу безнең максат иде. Именно то, ради чего мы все это затевали. Яшәүчеләр биредә чыннан да дус ди күршеләр. Алар һәрвакыт бер-берсенә ярдәмгә килергә әзер. Төзекләндерү эшләрендә дә теләп катнаштылар. Бәйрәмдә аларның иң активларын рәхмәт хатлары белән бүләклиләр. Ишегалды халык теләгәнчә үзгәрә. Һәм бу төзекләндерү барышында халыкның актив катнашканы һәм үзенең фикерен әйткәне өчен мөмкин була. Хәзер бу территориядә вакыт үткәрү күңелле ди Илдар Хәйруллин. Бу йортта гаиләсе белән 7 ел яши. Больная тема была парковки, и ввиду этого мы... Парковкалар безнең өчен авыр тема иде. Без бераз яшел зонаны киметергә уйладык, ләкин хәзер караганда яшел зона бик үзгәрмәде дә диярлек. Ә менә машина урыннары артты. Балалар өчен дә территория хәзер куркынычсызрак. Без үзебез шәһәр автомобиль юллары идарәсенә бардык, проектларыбызны тәкъдим иттек, теләкләребезне әйттек һәм уртак фикергә килдек. Шуңа нәтиҗәсе белән бүген барыбыз да канәгать. Предлагали свои проекты, как можно сделать. И к общему знаменателю уже в конце пришли, чтобы было все хорошо, комфортно для жителей. Өстәмә парковка урыннары барлыкка килүдән тыш ишегалды юллары һәм тротуарлар ремонтлана. Территория буенча эскәмияләр, чүп-чар савытлары һәм велопарковкалар урнаштырыла. Бәйрәмдә күршеләр үз ишегалдының үзгәргән кыяфәтенә бәя бирә. Балалар мәйданчыгында да үзгәрешләр була. Биредә яңа җиһазлар өстәле, алар арасында менә шундый теннис өстәле. Күргәнегезчә, ул аеруча популярлык казана. Ну да, конечно, нравится. Сәлман Габайдуллин кичкенәдән спорт ярата. 13 яшьлек егеткә төзекләндерүдән соң теннис өстәле барлыкка килүе аеруча ошый. Намного лучше стало. Тем более то, что я в школе еще теннис играю. И тут еще поставили. И тут я теперь могу научить друзей там, сам играть. Ну, намного лучше двор стал. Рядом 9-го республиканского фестиваля самодеятельных исполнителей. Исегезгә төшерәбез. Быел Әлмәт районында 24 ишегалды яңартылуы планлаштырылган. Шуларның 11-е авыл җирлекләрендә урнашкан. Программа республика рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән гамәлгә ашырыла. 5 ел эчендә безнең районда 351 ишегалды үзгәртеп корылган. Белгәнебезчә, соңгы вакытта җөмһүриятебез халкы телефон, интернет аша мошенникларга зур суммада акча күчерә. Күпчелек очракта аны берничек тә кайтарып булмый. Азнакай районында соңгы атна эчендә дежур бүлеккә 193 мөрәҗәгать теркәлгән. Алар эчендә мошенниклык гамәлләре белән бәйлеләре дә бар. Кырыгалдарлар акча үзләштерүнең төрле алымнарын куллана, социаль инженерлык схемаларын, мессенджерларны һәм дәүләт органнарына ошатып эш итүне актив куллануларын дәвам итә. Полиция бүлегеннән алынган мәгълүматларга караганда, Азнакай шәһәрендә яшәүче билгесез шәхесне җинаять җаваплылыгына тартуны сорап гариза биргән. Ул дәүләт хезмәтләре интернет порталындагы шәхси кабинетын бозып, 6000 сумлык кредит рәсмиләштергән билгесез затны җаваплылыкка тартуны сорый. Тагын бер гаризада шулай ук Азнакайда яшәүче мөрәҗәгать итә. Ул фатир арендасы сылтавы белән 3500 сум акчасын урлауларын хәбәр итә. Бу хакта җитәкчеләр катнашында узган эшлекле киңәшмәдә полиция хезмәткәре чыгышы тыңланды. По данному факту возбуждено уголовное дело, проводится оперативное мероприятие. Җирлектә профилактик эш алып барылуга карамастан, район халкы мошенникларның хәйләләренә эләгүен дәвам итә. Мошенниклар Азнакай районында күп кешеләргә хәзер шалтыраталар. Күп кешеләр үзләренең акчаларын менә мошенникларга күчергән ветераннарыбыз да бар, безнең пенсионерларыбыз. Ветераннар советында күп мәртәбәләр без бу турыда пенсионерларны җыеп аңлатабыз. Ну шуңа карамастан барлык кеше дә аңлап бетерми, телефонны алып, һәр вакыт алар белән элемтәгә кереп, менә күп акчаларын югалткан кешеләр бар. Мин үзем белмәгән телефон икән, мин аны күбрәк алмаска тырышам. Алган очракта да күп сөйләшмәскә сразу үзәргә кирәк. Полиция бүлеге шуны искәртә.
Таныш булмаган кешеләргә шәхси мәгълүматларны һәм SMS-та килгән кодларны әйтмәгез. Иң кечкенә шикләнү туганда да телефонны куегыз һәм 102 яки 112 номерына шалтыратыгыз. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Ихсанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре машина йөртүчеләргә дәүләт хезмәтләрен интернет аша алу мөмкинлеге турында искә төшерә. Сервис күптән эшли, ләкин тормышта барлык автомобиль хуҗалары да үз вакытларын экономияләргә ашыкмыйча чиратта торуларын дәвам итә. Цифрлы форматның өстенлекләре турында алдагы материалда. Әлмәт дәүләт автоинспекциясының теркәү имтихан бүлекчәсендә гражданнарны бердәм дәүләт хезмәтләре порталыннан актив файдаланырга чакыралар. Бу автомобиль һәм прицепларны теркәү, яңа категориялар ачылу белән машина йөртү таныклыкларын алыштыру, шулай ук транспорт конструкциясын үзгәртүгә рөхсәт рәсмиләштерү мөмкинлеге дигән сүз. Гражданам доступны следующие услуги: регистрационные действия с мототранспортными средствами и прицепами к ним, получение или замена водительского удостоверения, открытие новых категорий, выдача разрешений на внесение изменений в конструкцию транспортного средства. Использование портала госуслуги обеспечивает следующие преимущества: экономия личного времени. Гражданин самостоятельно выбирает удобную дату, время и подразделение для получения услуги, что позволяет прибыть в подразделение к назначенному часу и получить услугу без длительного ожидания в очереди. Дәүләт автоинспекциясендә хезмәтләрне электрон рәвештә алуны тиз һәм уңайлы булуын ассызыклыйлар. Онлайн-оплата государственной пошлины осуществляется через личный кабинет портала. Заявление на получение государственных услуг подается через личный кабинет единого портала после прохождения регистрации. Процесс регистрации занимает не более 15 минут. После заполнения электронного заявления необходимо выбрать удобное для посещения подразделения госавтоинспекции дату и время приема. Рәдифә Нигъманова, Алик Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә Митрошка балалар ишек алды футболы фестивале булып узды. Энергетик стадионында 16 команда җиңү өчен көрәште. Тулырак мәгълүмат чираттагы сюжетта. Митрошка фестивалендә көрәш тигез бара. Биредә профессионаллар белән ишек алды командалары очрашып, югары осталык һәм характер уены күрсәтәләр. Уен гади шартларда бара. Командалар үзара ярыша һәм алга таба көрәш җиңүчеләр арасында бара. Фестивальнең муниципаль этабында 16 команда катнаша. Мы рады возвращаться в Бугульму, в этот замечательный город. Без Бөгелмәгә әйләнеп кайтырга яратабыз. Быел суперкубокта шулай ук Бөгелмәне көтәбез. Бу инде традициягә әйләнеп бара. 2022 елда егетләр бөтен Россия финалында җиңеп, беренче булып Мәскәүне Федор Черенков академиясендә булып кайттылар. Алар һәм Садко командасы Спартак футбол клубында булдылар һәм футбол йолдызлары белән таныштылар. Быел яшь футболчыларга ярдәм итү буенча хәйрия программасын безнең фонд гамәлгә ашыра. Балалар 2027 елда ишегалды футболын үстерүгә ярдәм итү фондыннан стипендия алачак. Сатурн командасы беренче минутлардан ук яхшы уен күрсәтте. Аларга беренче таймда тиңнәр булмады диярлек. Футбол сөючеләр моны яхшы әзерлек нәтиҗәсе дип аңлата. Первая игра прошла довольно успешно. Мы выиграли. Беренче уен уңышлы узды. Зур исәп белән тәмамладык. 5 туп керттек. Команда яхшы уйнады. Әзерлек яхшы иде. Көн сайын тренировкаларга йөрдек. Өлкән төркемдә Торпеда командасы футболчылары җиңүче булды. Икенче урынны Олимп командасы алды. Ә бронза медален Стрела спортчылары яулады. Кече төркемдә ТНГ командасы футболчылары җиңүче булды. Икенче урында Планета командасы, өченче урында Энергия командасы. Җиңүчеләр зона ярышында Бөгелмәдән яклаячак. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінгі чарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.